яшәгән төбәкләр исемлегеннән төшеп калды. Алар монда 50 меңгә кимегән. Чагыштырып карасам, бу Кукмара районы кадәр халыкның юкка чыгуы кебек. Моңарчы татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдә без сан буенча 2нче урындагы милләт идек. Бу җан исәптә милләтсезләр, ягъни милләтен әйтмәүчеләр татарларны узып китте. Әйдәгез карыйк. Свердлов өлкәсендә руслар 3 миллион 600 меңнән артык, татарлар 93 мең ярым. Ә менә милләтен күрсәтмәүчеләр 366 мең булган. Ил төбәкләрендә милләтсез буын барлыкка киләме, әллә аны сорамаганнар гынамы? Свердлов өлкәсеннән Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Свердлов өлкәсенең башкаласы Екатеринбург шәһәре бу. Өлкәдә татарлар сон ягыннан руслардан соң икенче милләт булып гомер итә. Ләкин җанисәп нәтиҗәләре буенча милләттәшләребезнең саны 50 мең кешегә кимегән дип күрсәтелә. Моңарчы 143 мең булсалар, хәзер 93 мең ярымга калганнар. Бу саннарның ни дәрәҗәдә дөреслеккә туры килүен без монда яшәүче милләттәшләребездән сорадык. Екатеринбургта татарлар күп яши. Якын-тирә шәһәрләр Югары Пышман, Бирюзовск, Первоуральск, Ревда, Серов шәһәрләрендә дә алар шактый диләр. Просто по общению бытовому, ежедневному, много где татарские фамилии встретишь. Көндәлек тормышта күп җирдә татар фамилияләре исемнәре очрый. Әйтик, нотариуска, юристка барсаң да, кибеткә керсәң дә татарлар. То есть чувствуется в повседневной жизни везде. Свердлов өлкәсендә 200 меңнән дә ким татар яшәми, ди Артур хәзрәт. Ул Екатеринбургтагы милләт дип янучы актив татар яшьләренең берсе. Татар җанлы, ләкин туган телне камил белми, аңлый, тик сөйләшми. Свердловның татар яшьләре өчен бу гадәти күренеш. Алар туган телдә сөйләшми диярлек. 90% татар, которые проживают в городе, запишут как русский родной язык. Потому что знание языка как бы очень плохое. Телләрендә юк, йөрәкләрендә бар. Мондагы татарлар милли мөхитнең кирәклеген аңлый. Җомга саенки җыелып төрле чаралар уздыралар. Зур булмаса да үз биналары бар. Бу Екатеринбургтагы татар җанлы хәйрияче фатиры. Ул ярдәм итә, ләкин бу турыда кычкырып йөрми. Татарлыктан саклауга өлеш кертүче эшмәкәрләр төбәктә шактый. Булышалар һәм моны йөрәк кушу буенча эшлиләр. Татарларга тартылдым инде монда ничектер үзебезнең тел, үзебезнең гореф-гадәт булсын дип. Шуңа мия бик әһәмият важный иде татар концертларга, татар шундый оештырылган җирләргә йөрергә. Чөнки иптәшләр табырга кирәк иде, кызлар табырга кирәк иде яшь кешегә. Шуңа хәзердә мин уйлыйм, инде шулай минем кебек авылдан килгән егетләр, кызлар монда килгәч кайдадыр үзләренә иптәш табырга тиеш. Безнең дә кызлар, егет үсә, безгә дә үзебезнең киленнәр, егетләр кирәк. Шуңа шуның өчен ярдәм итәбез инде булсын дип. Свердлов өлкәсе шәһәрләрендә татар теле туган тел буларак укытылмый. Гәрчә закон буенча әти-әниләрнең гаризасы булса укытылырга тиеш. Сорауны Урал халыклары йорты директорына бирдек. Я думаю, что препятствий таких нет. К сожалению, нехватка специалистов. Минем уйлавымча, монда комачауларлык әйбер юк. Иң зур проблема татар теле укытучылары булмау. Әгәр Татарстан булышса, оештырырга мөмкин. Иң мөһиме туган телне укырга балалар җыелсын. Урал халыклары йортында җанисәп нәтиҗәләрен анализлаганнар һәм ачыктан-ачык халык саны алуның дөрес уздырылмавын әйтәләр. Исәп алучы директорның үзенә дә килмәгән булып чыкты. Качество переписи населения оставляет желать лучшего. Свердловск өлкәсендә җанисәп тиешенчә уздырылмады. Татарларга килсәк, бездә татар гаиләләре нак, һәр гаиләдә 2-3 бала бар. Алар традицияләрне саклый. Екатеринбургта җанисәп барышын Гөлсинә апа үз контролендә тоткан. Аның карамагында 3 меңләп кеше була. Ә минем карамакта 6 переписчик булды. Шуларныкы 5-се татар. Үземнекеләрне җыйдым инде. Мин шушы шәһәрдә үткәрдем. Үзебезнең белгән районымда бер урамны бирделәр, Рощинская дип атала инде. Кеше безне белә. Без бик күп татарларны да язып, чөнки мин бөтен татарларны үзебезнең районда беләм. Фәрит Носратуллин исәп алучы милләт турында сорауны биреп тә тормады ди. Мин үземә туры килде әйтергә. Niye millet turunda soramıyorsunuz hep? Переписчик ете, хәзер ди. Планшеттан карады да, yazdı инде без нәрсә туган телебез, безнең татар, милләтебез татар дип шулай яздырды. Фәрит Носратуллин интернетта җирле татарлар турында сәхифә алып бара. Язучыларыннан чыгып әйтә, аның торган җирендә татарлар күп, тик исәпкә алынмаганнар. Әйтик, җанисәп саннарына күз салсак, төбәктә татарларына түгел, башка милләтләр дә кискен кимегән. Әйтик, руслар 82 меңгә, мондый зур сан башка төбәкләрдә юк ахрысы. Башкортлар 14 меңгә, марилар 10 меңгә, удмуртлар 7 меңгә кимегән. Шул ук вакытта милләтен күрсәтмәүчеләр 134 меңгә артып 366 мең була. Өйгә килеп, язылыгыз дип килүче кеше булмады. Шуңа күрә
салкын каралды дип әйтәсем килә, переписчиклар тарафыннан оештырылу җитеп бетмәде. Һәм хөкүмәтнең 33 миллиард сум акча түгүе бу эшкә шушындый йомшак итеп әйткәндә фальшивый нәтиҗәләр алу өчен миңа калса дөрес хәл түгел. Свердлов өлкәсендә 43 татар авылы бар. Алар асылда 4 районда урнашкан. Менә Әртә районының Әҗигыл авылы. Милләттәшләребез күпләп гомер иткән җирлек бу. Бүген 696 кеше яши. Ә киләчәге өметлеме икән? Яшьләр читкә китә, мәктәптә балалар саны елдан-ел кими. Бүген Әҗигыл мәктәбендә 65 бала укый. Татар теле атнага 3 сәгать укытыла. 10-11дә бөтенләй юк. Гомуми дәресләр рус телендә үтә, балалар татар телендә аралаша. Татарларда бар шундый сүз. Телне белгән белә иманын. Татар телене белсәң, үз историяны, үз тарихын белерсең. Ибрахим татар теле буенча олимпиадаларда катнашып призлы урыннар алучыларның берсе. Мәктәп директоры Ринат Вәлиев бөтен булмышы белән татар җанлы шәхес, милләтенең киләчәге өчен борчылып эшләүче. Үзебезнең өлкә буенча гына алганда да бик күп татар кызлары кияүгә чыга, рус халкына һәм башка милләтләргә. Егетләр дә алалар, башка милләт хатыннарын. Шуңа күрә ул гаиләдә инде татарлар үсмәй. Свердлов өлкәсендә башка милләтләр белән кушылу очраклары чыннан да күп. Бу милләт өчен зур зыян диләр. Хәтта авыл җирендә дә андый гаиләләр бар. Катнаш гаиләләр бар. Катнаш гаиләләре менә бездә многодетный семья бар. Менә әле генә кичәгә нәтиҗә әйтеп утырдык, сөйләшеп утырдык. Әти татар, әни урыс. Балаларын барысын да урыс дип яздырды. Күрше авылда җан исәбен Анжелика ала. Ул татарга кияүгә чыккан рус кызы. Үз балаларын татар дип яздырган. Я считаю, что национальность детей записывается по отцу. То есть, как вот по старинке принято в семьях, ну, у нас такой вот семейный уклад. И я своих детей записала как татары. Свердлов өлкәсендә татарларның башка милләтләр белән кушылуы аеруча тиз бара. Соңгы бер айда без барган башка төбәкләр арасында бу күзгә ташланганы булды. Милләтне саклаучы төп 3 әйбер: тел, дин һәм мәдәният дисәк, берсе, әйтик, тел җуелу. Буыннар чылбырын өзә. Свердлов өлкәсеннән Фәризә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Адымнар. Атнаның